матурлана бара, яңа биналар, йортлар калка, искиләре төзекләндерелә. Юл төзүшенә социаль объектларны яңартуга зур әһәмият бирелә. Район үзәгендә җирлекләрдә булган үзгәрешләр һәркемне сокландырадыр. Büyük җиңүнең 70 еллыгын каршылап, район төзүгә 310, район үзәге оешуына 90 ел тулу уңаеннан җирлекләрдә үткәрелгән төрле чаралар башкарылган эшләр бик хисап. Актаныш авыл җирлеге 2019 елның 24 ноябрендә 7 участокта референдум үткәрелде. Референдумның көн кадагында үзара салым җыю мәсьәләсе каралды. Җирле бюджетлар киремен тулыландыра торган ирекле салым системасы турында Россия Федерациясында җирле үзидарә органнарының эшен оештыруның гомуми принципы турындагы 131 федераль канунның 56 маддәсендә әйтелә. Референдум нәтиҗәләре буенча җирлектә теркәлгән Бөек Ватан сугышы, сугыш хәрәкәте ветераннары, беренче һәм икенче төркемдәге инвалидлар, көндез укучы студентлардан кала 18 яше тулган һәр кешедән 2020 елда 500 сум үзара салым түләргә дигән карар кабул ителде. 2019 ел декабрь аеннан 2020 елның 31 мартына кадәр җыелган акча 2 миллион 685 мең 500 сум тәшкил итте. Республика бюджетына 4 тапкырланып кайтуын исәпкә алып, 13 миллион 427 мең 500 сум акча җыйналды. Гражданнардан җыелыш очрашуларда кергән, референдум үткәргәндә махсус дәфтәрләргә язылган сорауларны тәкъдимнәрне өйрәнеп, авылдашлар фикеренә кулак салып, җирлектә 2020 елда үзара салым акчасына башкарачак эшләр планлаштырылды. Бүгенге көнгә суммадан җирлектә башкарылачак 12 миллион 899 мең сум эш күләме билгеләнде. Эш төрләренә килгәндә ул 2020 ел өчен түгәндәгечә. Җыелулар өчен Актанышка төшү һәм менү өчен 2 баскыч, утбаганларга утыртып, реконструкция, ремонт эшләүләр, аукционда сиңгә теплосервис җәмгыяте башкара. Эш күләме 991 мең сумлык. Җирле әһәмиятле машина урам юлларын төзекләндерү, урамнарда чокырлар ремонты, юл хәрәкәте иминлеге тәэмин итү йөзеннән Баян Дәүләтов урамы буйлап Хөснияров урамына алып чыгучы күпергә кадәр җыелулар өчен Актаныш юллары җәмгыяте тарафыннан тротуарлар тапшыруга әзерләнә. Бүгенге көндә эш төгәлләнү алында. Эш күләме 4 миллион 267 мең 800 сумлык планлаштырылган. 50-нче бистәдәге җиңү 65 еллыгы Салихов Хөснияров урамнары юл кумбрат төшү өчен 1 миллион 535 мең сумлык ИТК җәмгыяте тарафыннан башкарылды. Шулай ук аэропорт ветеринар Зөлфәт Басиров, Маликов урамнарында юл формалаштырылды. Ком белән түшәлде. Башкарылган эшләр 3 миллион 69 мең сумлык. Шулай ук агымдагы елда Көнчыгыш урамы юлын начар булган 100 метр үслегән чебен белән түшәү планлаштырыла. Якынча 260 сумлык тәшкил итәчәк. 12-нче бистәдә энтузиастлар Авангард 9 май, 2-нче якташлар бәхетле көнбатыш урамнары формалаштырып, ком белән түшәү 1 миллион 417 мең 700 сумлык бу эшне ИТК җәмгыяте башкарды. Җирлектәге коммуналь хезмәт челтәрләрен ремонтлау, урам утларын карап торуга 698 мең 900 сумлык тотылды. Агымдагы елда зияратларны караучы тарту белән бер рәттән зиярат кыймаларын барлау, төзекләндерү, шулай ук агачларны кисү башкарылачак. Бу эшкә 842 мең 800 сумлык килешү төзелде, эшләнгән өлешчә акча күчерелеп барыла. Бу программага таянып җирлектә никадәр күләмле эшләр башкарылган. Моны танымыйча мөмкин түгел. Тормышта камиллекнең чиге юк кебек. Әле эшләр шактыйдан һәм мин бу эшләрне авыл халкы ягыннан яклау тапкан чиракта бер-беребезне аңлап, хөрмәт итеп эшләгәндә барсын да башкарып чыгарбыз дип уйлыйм. Барыгызга да исәнлек, саулык, шатлык, куанычлар, гаилә бәхете, күңел тынычлыгы телим. Сүземне йомгаклап 13 сентябрьдә үтәчәк Татарстан Республикасы Президенты Авыл җирлеге советы депутатлар сайлауда актив катнашуыгызны, Кече Ватан Җөмһүриятебез киләчәгенә битараф калмавыгызны сайлау участокларына килеп үзегезне тавыш бирүегезне көтеп калам. Шәбәшем табам, игътибар өчен бик зур рәхмәт.